Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилия Бұрханова. Физик мөмкинлекләре шикле дисәк тә, аларның сәләтләре шиксез. Зей инвалидлар җәмгыяте 900-дан артык кешене берләштерә. 1 декабрьдән 10-сына кадәр Зей районында инвалидлар декадасы узачак. Бу чорда аларга игътибар тагын да арта. 10 көнлекне ачу әлеге категория кешеләре бәйрәм кунаклары катнашында тантаналы төстә узды. Зей балалар музыка мәктәбендә күп төрле чараларны үз ишенә алган инвалидлар 10 көнлеген ачу тантанасы. Уку йорты фойесында физик мөмкинлеге шикле кешеләр кулы белән ясалган эшләрдән күргәзмә әзерләнгән. Зей инвалидлар җәмгыятының 30 елдан артык тарихы бар. Ул 756 физик мөмкинлеге шикле кешене берләштерә. Шуның 196-сы балалар. Кызганычка каршы авыру, бәхетсезлек очраклары сабыйларны да аямый. Аларның һәр кайсы ныклы ихтияр көченә ия, күпләргә үрнәк һәм мөмкинлекләре шиксез. Бу турыда үз чыгышында район башлыгы да билгеләп үтте. Сез социаль һәм хәйрия проектларында, күргәзмәләрдә, форумнарда, фестивальләрдә катнашып, районның иҗтимагый тормышына саллы өлеш кертәсез. Сезгә сәламәтлек, рухи ныклык, алга куелган максатларыбызга ирешүебезне телим. Дөньяларыбыз имин, тыныч, күкләребез якты булсын. Инвалидлар җәмгыятының актив вәкилләренә мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Район үзешчәннәре музыка мәктәбе коллективы бәйрәм кунакларына матур концерт номерлары бүләк иттеләр. Бу чарада алар үзара хәл-әхвәл белешеп, азга гына булса да тормыш авырлыкларыннан онытылып тордылар. Адилия Бұрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейлелер махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар йөкне җибәрде. Ярдәм чаралары төялгән машина гадәттәгечә иртәнге якта Җиңү бульварыннан кузгалды. Йөк машинасына кирәк яракларны волонтерлар алдагы көнне тутырды. Бу юлы егетләр үзләре сораган әйберләр һәм Луганск госпиталенә медицина кирәк яраклары да җибәрделәр. Зейлелер хәрбиләр өчен гуманитар йөге әзерли, төзелеш материаллары, машиналарга запас числәр төйләр, тартмаларга карашлар, медикаментлар, маскировка шелтәрләре һәм башка бик күп кирәк яраклар тутырганнар. Кем генә булмасын, без барыбыз да аларга ярдәм итәргә бурычлы диләр. Очень охота им всегда помогать. Ощущение очень хорошее. Очень, чтобы быстрее все закончилось. Чтобы все здоровы, живые пришли. Көннәр суыту белән аларга хәзер җылы әйберләр кирәк. Окоп шәмнәре, буржуйка мичләре, газ баллоннары, калын киемнәрне дә күп итеп әзерләгәннәр. Кораллы көчләр ветераны Валентин Атласов 17-нче тапкыр СВОга йөк илтә. Сейчас зимние вещи нужны очень срочно, поэтому мы собрали все, что могли. Это буржуйки, это окопные свечи, это газовые баллоны, газовые горелки, плиты и так далее. То есть то, что сейчас необходимо для ребят. Махсус хәрби операция зонасына җиңел автомобильләр дә җибәрәләр. Транспорт чарасы анда бик кирәк. Бу юлы егетләр үзләре сораган әйберләр һәм Луганск госпиталенә медицина кирәк яраклары да җибәрделәр. Зей халкы изге теләкләрен әйтеп, кулдан килгәнчә булышу ягын карый. Адилия Бұрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Махсус хәрби операция зонасына китүче йөк машинасын озату гадәттәгечә Җиңү бульварында узды. Игелекле эшкә битараф булмаган күпләр кушылган бирегә. Гуманитар ярдәм әзерләүчеләргә район башлыгы да ихластан рәхмәтен җиткерде. Всем большое спасибо. Мы с первых дней начала специальной военной операции приняли себе решение, будем поддерживать наших бойцов, поддерживать СВО до полной нашей победы. Яңа елга кадәр тагын бер гуманитар йөк җибәрергә планлаштырабыз, ди район башлыгы. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында шәһәр җәмәгатьчелеге, хәрбиләрнең туганнары, яшь армиячеләр җыелган. Игелекле эшкә алынып, зур юлга чыгучыларга имин юллар теләделәр. Зейдән кузгалган йөкне район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин җитәкчелегендәге делегация озата барачак. Адилия Бұрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.
Жирлі халық нишік болдыра ала, шулай ердем итерге тырыша. Мақсус харби операция үшін район көлемінде түрлі ердем шаралары туплана. 4-ші мәдениет йортында қобан бастырық, зишабаш қатын қызлары иртеки жиылып маскировка шілтерлері үрелер. Іш барышын біздің түшірі түркіміде көріп қайтты. 4-ші ауылы мәдениет йортында иртен де кешінде жанлылық, халық зур тырышлық білен маскировка шілтері үре. Ішні 7 октябрдегіне башласалар да 30 шілтері үрерге үлгіргеннер. 2 сменада шилер Зишабаш ауылы белән үзебезнең 4-нче авылыннан инде ераграк урамдагы апаларыбыз көндез йөри, иртәнге якта йөри. Алар инде иртәнге 8-дән шул 12-гә хәтле шилер. Күрше авыллар үргәнгә кызыгып тизрәк эшне үзләрендә дә башлыйсы килә аларның. Эшне Энҗи Шихапова оештырып та җибәрә. Иң элек Кушилга авылына өйрәнергә йөриләр. Bütün dünyada rıza bulup kabul ettiler. Rahmet versin adı bizim. Baştan okusuradım. Benim rızamı kurşu kızlarından rızamı eğer de tutunsak deyip bütün rıza dediler. Тасмаларны кисәләр, үрәләр, капчыкларга тутырып җибәрергә әзерләп тә куялар. Һәркемнең үз эше, изге теләкләрен әйтеп, зур җаваплылык һәм аерым бер җылылык белән башкаралар. Менә шушы без үргән ситләр сугышчыларыбызны, балаларыбызны сакласа иде дип, шуңа һәт берсе генә гомердә юкка чыкмаса дип менә шуңа теләп йөрибез бөтен йөрәгебез белән. 4 аллар гына түгел, көн саен 3 километр ара үтеп Зишабаш, күрше Кабан бастырык авылларыннан да үз машиналарында килеп йөрүче волонтерлар бар. Анна Чехлова шуларның берсе. Минем игремнең апасының малае сугышта отпускага кайтып китте. Бик бармасыңмы дигәштәген юк, бараман да 22 яшьлек иптәшләр, балалар калды. Шекинде мин бармыйм дип яңадан китте. Анна ханым уллары махсус хәрби операциядә булган аналарның маскировка үргәндәге хис кичерешләрен тасвирлап шигырьдә иҗат иткән. Каплагыз душман утыннан, калкан булып сез сакта, ил саклаучы балаларны, и Ходай үзең сакла. Сугыш бетәр, Алла берса. Кайтыр җиңеп балалар, тик сөенеп яшьләрен сезәр көткән аналар. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Авиамодельләштерү спортын үз итүчеләр Зейгә җыелды. Ял көннәрендә шәһәребезнең 7-нче мәктәбендә авиамодель спорты буенча 8-нче республика ярышлары узды. Казан, Чаллы, Чистай, Әлмәт шәһәрләреннән килгән яшь авиамодельчеләр үзләре ясаган планерларның очу вакыты һәм төгәллеге буенча көч сынаштылар. Бу малайлар һәм кызлар пилот булу өчен беренче адымнарын ясыйлар. Алар әкренләп самолет төзелешен үзләштерәләр, гади генә очкычның да һавада тору сирен беләләр. Зейнең 7-нче мәктәбендә авиамодельләштерү буенча Татарстан укучылары арасында ярышлар узды. Таләпчән жюри вәкилләре укучы ясаган очкычның төзелеше белән кызыксына, очыру усталыгы һәм һавада тору вакытын бәялиләр. Оценим по количеству набранных очков. Вот очки идут 1 секунда, 1 очко. То есть самолет 1 секунду продержался в воздухе, 1 очко. Если, допустим, продержался самолет, пролетел в воздухе 20 секунд, уже 20 очков ему идет. Давид Цупиков ярышларга Казан шәһәреннән килгән. Бу спорт төрендә шактый тәҗрибәсе бар. Бабасы һөнәрен дәвам итеп, максаты киләчәктә очучы булу. У меня вообще дедушка, он профессионально занимался авиамоделированием, там самолеты строил, директором был. Вот. И вот он говорил, чтобы я авиамоделированием начал заниматься. Авиамодельләштерү бүгенге көндә популярлаша бара, балаларда күбрәк кызыксыну уята ди укытучылары. Шул ук вакытта аң дәрәҗәсен күтәреп, ватанпәрвәрлек хисендә тәрбияли. Учится, значит, резать, строгать. Ну, самое первое начинается, то есть я уже 3-й год тестирования провожу перед тем, как принимать на свои самые занятия. Потом научить их, значит, ну, как я говорю, научить модель летать. Вот. Ну, как ребенка учат ходить, бегать, разговаривать, так же здесь. Ну, здесь, значит, они и сами учатся запускать, и мы учим модель летать. То есть там проверяем его, как он там правильно летит, кабрирует или пикирует. Олимпиада җиңүчеләре гомум команда һәм шәхси зачетларда билгеләнде. Авиамодель спорты буенча 8-нче республика ярышында 1-нче урынны Зейнең балалар сәнгать йортында шөгыльләнүчеләр яулады. Калган җиңүчеләргә дә медаль, диплом һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.
2025 елның 1 ярты еллыгы үшін Зейфоклары һәм Новый Зай район газеталарына язылу дәвам ите. 2 декабрьдән 12-сенә кадәр ташламалы бәядән язылып калырга ашыгыгыз. Бер тапкыр газетага язылсагыз, ярты ел дәвамында район яңалыкларыннан хәбәрдар булып торырсыз. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.